Татарстанда тышкан бизгәге белән авыручылар саны уртача күрсәткечтән 4 тапкырга артыграк. Бу хакта Роспотребнадзорның республика идарәсендә әйтелде. Әлеге йогышка каршы вакциналар юк, үзеңне саклауның бердәнбер ысулы гигиена кагыйдәләрен үтәү. Белгечләр табигатьтә дача участокларында бик сак булырга инди. Бахадир гәүдәле спорт белән актив шөгыльләнгән ирне дә саксызлыгы сәбәпле тышкан бизгәгә эләктергән. Вирус санаулы көннәрдә сәламәт ир-атны аяктан йыккан, хастаханәгә салганнар. Озноб это вечером вообще это присуще просто. Хәлсезлек, баш авырту, калтырану билгеләре булды. 2 юрган ябынып йокладым. Бу кадәр куркыныч шир дип уйламаган идем. Сакланырга кирәк икән. Илшат кайда һәм кайчан чир йоктырганын белми, басуда эшли. Тик тышкан бизгәге икенче төрле әйткәндә бөер бизгәге сәламәтлегенә җитди зыян салган. Тышкан бизгәге белән чирләү бик гади. Вируслы кимерүче бүлеп чыгарган сыеклыкка очраклы гына кагылу яки ул узган җирдән тузан сулауда җитә. Шәһәрдә яшел зоналарны вируска каршы эшкәртәләр, табигатьтә саклануы кыен. Владислав Антонов белән нәкъ шулай булганда, дуслары белән балык тотарга баргач чирне йоктырган. Вирус бик куркыныч, хәтта үлемгә дә китерергә мөмкин. Температура до 39 градусов была. Тән температурасы күтәрелде, күңел булганды, аппетитым юкка чыкты. Вирус бик куркыныч, хәтта үлемгә дә китерергә мөмкин. Если человек обратился вовремя, последствия чаще всего излечения происходят полностью. Әгәр кеше белгечләргә вакытында мөрәҗәгать итсә, бернинди тискәре йогынтысы булмый. Әгәр соңарган икән, йогышлы вирус кан тамырларын, бөерләрне зарарлый. Роспотребнадзор идарәсе мәгълүматларына караганда, Татарстанда тышкан бизгәге белән авыручылар саны уртача федераль күрсәткечтән 4 тапкыр артыграк. Белгечләр кимерүчеләргә каршы эшкәртүне табигатьтә булганнан соң яхшылап юынырга, калдык азык-төлекне ашамаска киңәш итә. Бу вируска каршы вакциналар юк. Үзеңне саклауның бердәнбер ысулы гигиена кагыйдәләрен үтәү. Ләлә Зайнуллина, Вадим Струминский, Ринат Сахибгараев, Татарстан яңалыклары.